Начали! Дубль 1, сцена первая. Поехали. Күтмей вакыт, күтмей вакыт. Кыскырам күккә ораналы. Күңел үзгәреш орай тагы. Бля. Давай. Күңел үзгәреш орай вакыт. Давай. Күңел үзгәреш орай тагы. Күтмей вакыт, күтмей вакыт. Кыскырам күккә ораналы. Юкалма мен тупрак. Добро пожаловать в парк юрского периода. Мы заработаем миллионы на этом парке. Окшай вообще биринчи өмүрүмдө ондай четкий картина иштей башланым. Ага. Шу. Мынау вышка менин художественный көзлөгөн боюнча бик хайбат тап келе, бик жакшы көңүлгө ятыр деп ойлойм клип караучулардын. Күттүрәле. Ленар артка карап отурайлы. Арткараак. Ыргындале. Акит тукмайлы. Нихуя себе, блядь, охуенный кадр. Давай еще. Давай битине хогалы. Күттүр. Сука. Давайте атлагат мощный этип тур. Форсаждагы. It's been a long... Надо мында. Болмас артык, тырышкандар ташка калыр кагыр. Ташка тамсы, сокур кадыр. Атып калмагандар ятып калыр. Көңүл үзгәреш орай тагы. Тик күтмей вакыт, кыскырам күккә ораналы. Юк калмам мен тупракта ятып. Көңүл үзгәреш орай тагы. Тик күтмей вакыт, кыскырам күккә